Хәйгеле көн дуслар, сезне белән телемә тапшырган яңа чыгарылышы. Һәм бүген без татар китабы йортында кунакка килдек. Шуңа күрә сез татар китабы йорты турында, үзегезнең кем булуыгыз турында формаль рәвештә түгел, бер-ике җөмлә белән сөйләп китсәгез. Хәтта бер нәрсә сөйләргә, мин исемем Айдар, мин татар китабы йортының мөдире, директоры, заведующий дип атарга мөмкин. Һәм без татар китабы йортында, татар китабы йортының балалар бүлмәсендә китап йортында без татар әдәбияты тарихы турында һәм аермаганда Шәйф Камалның кызыклы тормыш юлы һәм иҗаты турында сөйлибез. Әдәбият тормышын яктыртабыз. Кыскасы әкият сөйләмибез. Бүген без Айдар белән Дию кызы Бай малае һәм Мулла дип исемләнгән әкият турында сөйләшәчәкбез. Дөресен генә әйткәндә, мин бу әкиятне укыганым юк иде. Мин аны укып бик каты аптырадым. Ул миңа бик кызыклы булып тоелды. Һәм миндә күп кенә сораулар бар. Бу әкияткә карата һәм минем алар турында фикер алышасым килә. Әкиятнең эчтәлеге турында башыннан кыскача гына менә башын син сөйли башла. Бик кыска итеп. Максималь кыска итеп. Аны мин дәвам итәм. Мин хәтер. Шунлыктан мин бу әкиятне уканым бар, сыман тоела. Ну, һәр хәлдә бәлки мен укымамын татар әкияте буларак, бәлки мен укамындыр гарәп әкияте буларак, чөнки башта укыйдым төрле халыкларның әкиятләрен бар иде китапханәдә, шундый калын җыентыклар, Ирлан әкиятләре, анда хәтта ислам әкиятләре, итальян әкиятләре һәм әлбәттә көчөш әкиятләре, гарәп халыкларның әкиятләре, меңдә бер төн дигән җыентыклар бар иде рус телендә, һәм анда бар иде бик нык сәер әкиятләр, һәм аларны балалар укыр аны әкиятләр. Һәм мин аларны хәтерлим кызганычка. Әмма монсын бәлки шунда микән, башка җирдә укыдым микән, һәр хәлдә төрле халык әкиятләрендә уртак элементларның сурәтләрен булгансы табигый инде аңлашыла. Һәм әлбәттә буның исеме шундый кызык, әйтәм ите Гай Ричиның фильмнарына барырда исем. Нәгәдә киношчылар аны Гай Ричи төшерә тиеш. Хишексез. Һәм аны башта да шулай, эчкечтән башта да Гай Ричи төшергән фильмнарда булмый калмаганда яхшы бер скотч яки виски, яки нәрсә. Һәм анда эчкечтән башлана. Бер байлыгын сатып эчеп бетерә һәм ахырчыкта ул үзенең мин бик наклади итеп сөйлим иштәлекне. Шулай кирәк тә. Һәм ахырчыкта ул үзенең малаен үзе дә аңламастан сата дип әйтгәндә Дию пәрине һәм малае аны мәдрәсәдә укыган була, малае кайтып керә өенә һәм ул Дию пәрине хатын укып аңлый үзенең сатылган булуын, сатылмыш булуын, әсир булуын һәм әти-әнисен коткарырга дип. Чөнки әгәр дә ул бармаса акыл булып әти-әнисен качырачаклар, ул әти-әнисен коткару хакына китә Дию пәрине хезмәткә. Дию пәрине егет хезмәткә китте, анда баргаштан ниндидер бер яхшы әбигә очрады. Әби хат язып бирде, хатны язгачтан малай килеп бер кызга күрсәтте, кыз хатны укыды да бу егеткә ярдәм итәргә булды. Һәм бу урында менә миндә сорау бар. Ни өчен ул кыз бу егеткә ярдәм итәргә була һәм ни өчен гомумән нәрсәгә ул кызга бу егет? Синдә бу сорауга җавап бармы? Мин әкиятне укыдым имә. Әкиятнең дәвамында без күрәбез ул кызның ниндидер искиткеч булуын, аны пәриләр дә тыңлый, җиннәр дә тыңлый, ул нәрсә генә эшли белми, ул бу егет өчен аны бөтен проблемаларын чишеп бирә, вообще борчылма бар, кырып ятып йокла, һәм бөтенсе дә була ди. Ул ниндидер мәмия шикелле я елап утыра, я нишләргә белмичә башын кашып йөри, яки кыз әйтә моңа бар ятып йокла, бу барада ятып йоклый, һәм беренче тапкыр әле бу егетен мин яратканча инде тупой мужик, кушканны да эшли алмыйча, ниндидер дөрес түгел әйберләр эшли, һәм аның артыннан бу кызның бу әйберләрне әле төзәтеп йөрисе була. Һәм әкиятне укып чыкканнан соң, һәм әкият дәврендә минем баштагы иң төп сорауларның берсе, нәрсәгә аңа бу егет? Син аңлыйсыңмы бу әйберне? Яки бу ниндидер фундаменталь әйбер, һәм аны берничек тә үзгәртергә, аңларга тырышырга кирәк түгелме? Монда төрлечә карарга була. Хәзер булачак спойлер, хәзер булачак фәнни рәвештә сөйләшергә тырышып карау.
Беренчедән, бу бит инде әкиятләр килеп чыккан патриархаль җәмгыять шартларында, шуңа күрә карарга булыр иде, шундый теге менә хатын-кыз үзен генә үзе коткара алмый дип аңлатырга булыр иде. Мин бу аңлатма белән үземнең бу аңлатма белән үзем килешмим. Миңа калса монда бардыр шундый бер тылсымлы элемент. Әйе. Миңа калса чыннан да дию пәриеннән аңа булган кыллыктан бу кыз заты һәм ул кыз заты бит шимасына кеше дә түгел миңа калса. Ул ниндидер ведьма. Ул сихерче һәм ул бит кызык сорау, ул бит кызык момент, ул бөтен әкият барышында куллана ниндидер бер гайри табигый көчләрне һәм ләкин ул асылда үзенә әйтә, миндә бер кул булган кыз дип. Әйе. Ләкин миңа калса монда хикмәт бардыр. Бәлки бу бөтенләй теге дию пәриенең кызыдыр яки башкасыдыр. Һәм монда әкиятне дәвам итәргә була. Шундый бер элемент белән, бәлки ул алга таба бу егетне харап итәдер. Әйе, дөресен әйткән вакытта менә бу кыздан инде шундый үч алу ягына таба ниндидер аның шундый наклонностьләре, аның шундый тилекләре бар кебек тоела, чөнки анда менә муллалар белән булган сюжетка карасак без, ул бит менә ул сюжет, ул кызны ниндидер явыз ягын күрсәтү өчен генә уйлап чыгарылган сюжет. Дуслар, сез бекенчедән әгәр дә бу әкиятне нәрсә турында сөйләшкәнне яхшырак аңлыйсыгыз килсә, сылтама буенча кирип әкиятне укый аласыз. Бу бекенчедән. Икенчедән, ике сүз белән генә әйткән вакытта, кыз егеткә дию пәриенең өеннән качырга ярдәм итә, ләкин син мине кире алып кайтканчы үз өеңә бер туганнарым белән дә кочаклашма, үбешмә, чөнки син минем турында онытачаксың ди. Егет моны тыңламый һәм аның турында оныта, һәм бу кыз айрым үзе бер өйдә тора башлый, һәм шул өйдә торган вакытта аның янына керә мулла, һәм мулла керә дә нәрсәгә кергәнен онытып, сихерләнеп, ниндидер эш эшләп, намазын калдыра. Һәм кич белән картлар моның турында бу ничә икән дип уйлыйлар да инде, нәрсә булган белергә телиләр, ләкин күрәләр бу кызның өеннән чыгып барган бу мулланың, һәм аны бер тапкыр шулай күрәләр, ике тапкыр шулай күрәләр, һәм алдакчы икән бу дип аны куып җибәрәләр, һәм ул мулла булып бу авылда кала алмый. Һәм менә шулай 3 мулла белән була. Һәм менә бу сюжет юлы ул бер нәрсәгә дә китерми. Ул менә шулай сөйләнелде дә безгә, һәм шуның белән шул. Дәвамы бу егет бит инде кыз турында онытты, менә бу сихерче кыз турында, ул үзенә аңа яңа хатын табып бирәләр, аларның туйлары башлана, туй башлагачтан бу кыз да ул туйга килгән булып чыга, һәм андагы күгәрченнәр ул бәлеш пешереп җибәргән була, бәлештән чыгалар күгәрченнәр менә син аның турында оныттың дип әйтәләр дә, ул егет хай җаным, минем бит анда яраткан теге кызым бар дип аның янына кире кайта. Алар бергә тора башлар, бергә торганда шулай ук бу кыз пәриләрне эшкә җигеп, алар ярдәмендә ниндидер жарлыгына сулар белән буларның уңышлары да яхшы була, эшләре дә эшләнелеп бетелеп бара. Һәм шуның белән әкият тә бетә. Дөресен әйткәндә, ниндидер логик азагы юк бу әкиятнең. Ул ничектер тәмамланмаган шикелле. Хәзер әйтәбез, искәтчеләр әкиятнең исемен. Дию кызы Баймалай һәм мулла. Дию кызы дигән сүз бар кичә. Дию кызы бар, Баймалай бар, мулла нәрсәгә икәне бик аңлашылып бетми. Ул ниндидер символизм. Моны әйтергә мөмкин инде, мин бу якка бердә солышасы килми, әмма ул момент бардыр сыман, менә хатын-кыз әйе, ул гайри табигый көчләргә ия булган хатын-кыз. Әйе. Әмма ул аңа карата көч куллана алган көчле якны җиңә. Әйе, бу ниндидер феминистик әкият. Дию пәриен
ул җиңә дию пәрие монда, ну, бер угнетатель чыннан да. Әйе. Да, ул бит. Абьюзер. Ул аның кызы, да, ул аның кызы бит инде. Һәм ул менә ул аны теге шулай мәҗбүри кылтат тошык зат. Ул аннан кылыктан чыгара һәм шул кылыктан чыгар өчен ул кулында булган бердәм инструментны куллана, чөнки иратны куллана. Башка иратны. Аннан соң менә инде бәхтем ирештем дигәндә генә теге шунда теге мәшне теге шул акылсыз егет ул оныта. Әмма һәм оныткач ул бит хәзер башка ул үзенең йортына качып качты. Ул ни өчен аңа кирәк егетнең Тарантастан каршы алуы, чөнки бу яңа җәмгыятькә, яңа мәхәлләгә, шәһәргә, авылга ул килеп керә алмый. Ул бит йортсыз, җирсез, борынгы заман шартларында ничек син үзенең әгәр син чыгасың икән үзенең җәмгыятеңнән, мәхәлләңнән, общинадан, син башка җиргә керә алмыйсың булай гына. Син кемдә кертергә тиеш. Син без статусы. Паспорт документ бетегендә. Һәм аңа кирәк шушы аның чакырылыш булуы, алып килүе һәм гомумән борынгы җәмгыятьтә, традицион җәмгыятьтә гаилә кору, кияүгә чыгу яки берәрсенә өйләнү ул синең статусыңны үстерүче, түбәнәйтүче әйбер. Ул ну социаль лифт әйтегендә. Әйе. Димәк, әгәр дә шуннан чыгып дәвам итсәк, менә хәзер бу котылды бер угнетательдән, бер аны җәфалаучыдан, ягъни әтисеннән дип әйтергәме. Һәм килеп керде башка җәмгыятькә, ул җәмгыятьтә аның бер кеме дә юк, һәм аның бер кеме дә булмагач, аңа карата шулай көч планларга маташучы затлар килеп чыга. Бу чиракта ул ну дин әһелләре, муллалар. Ләкин аны аңлаган була дин әһелләре дип тә һәм шуның аша әйтергә мөмкин. Тик байлар дип әйтергә мөмкин. Байлар гомумән теге шундый класс. Эксплуатациялаучы класс, Сәлам Маркс, бу очракта һәм менә димәк ул астына җиңә. Муллалар бу очракта кирәк димәк бу кызның шундый көчле гаяр феминист кыз булуын һәм аның көчле булуын дәлилләр өчендер бәлки күпме дәрәҗәдә. Һәм бәлкем әле бу күпмедер дәрәҗәдә теге заманнан бик күпкә алга киткән әкияттер һәм ул күпмедер өлешчә менә дин тарафыннан, җәмгыять тарафыннан хатын-кызны кимсетелүе түгел, менә кысылуы һәм чынбарлыкта бит инде менә без бүгенге 21 заман, 21 гасыр кешеләре буларак без беләбез. Хатын-кыз ирсез тормыш алып бара ала дигән әйберне без аңлыйбыз. Ләкин ул заманда ул ниндидер мөмкин түгел әйбер булып кабул ителгән. Һәм әгәр дә син тол хатын булсаң әле ярый инде, ләкин теге кияүгә чыкмаган хатын булсаң, бу инде син ниндидер җитешсез, уңмаган, ниндидер мискин булуын турында сөйләгән әйбер булган. Әйе. Һәм бәлкем бу чиракта ул ниндидер шундый бик кырылатып кына цензурага эләкмичә генә шушы теманы үзенчә күтәргән дип кабул итәбез без аны. Ким дигәндә мин аны шулай кабул итәм, чөнки бүгенге заманның трендлары безне инде менә шул курста күрергә өйрәткән һәм без аны шулай дип күрәбез. Бәлкем ул заманда ничектер башкача күргәннәрдер. Монда тагын шунысы бар, ул бит әле ахшикта муллар кимсетүдән калмый, ул димәк кияүгә чыга ул кыз теләгән кешесенә дип әйтгәндә, һәм монда мөһим дә түгел, ул аны яратам, ул бит инде килгән, эләккән теге егет, һәм аны куллана яхшы. Кулланды һәм аңа таба кирәк әкиятне сөйләүчегә, һәм монда мөһим әкиятне сөйләүчегә кирәк. Теге егеткә әкияттәге кызга кирәк түгел бу бер дию кызлары бар инде бергә, ләкин әкиятне сөйләүчегә бу кирәк. Ул күрсәтә дию кызының әле гаилә коргач та гаиләдә файдалы булуын. Ул асылда күпме дәрәҗәдә хуҗа, чөнки әгәр дә менә бит тагын бер ул шикелле вызов ясыймы, ул менә каршы килә традицион тормышка. Дию кызы әйтә иренә буйсынмаска үзенең әтиянесенә каршы барып. Традицион авылда барка килгән теге шул кагыйдәләрне үтәмәскә, бөтен кеше чәчүгә чыкты, без чыкмыйбыз. Бөтен кеше эшкә чыкты, без чыкмыйбыз. Үз вакытында чыгабыз, без эшләйбез. Һәм үзебезчә эшләү димәк, гайре табигый рәвештә эшләү. Шулай ук пәриләр ярдәмендә. Моны аңларга мөмкин төрлечә пәриләр ярдәмендә эш башкару, нәрсәләр эшләү, күпме бәлкем ул корал турында технология турында мөмкин дип, авылга килде там тракторлар һәм менә пәриләр тракторлар.
Толкинда бит Мордерна һәм Изенгардны шулай аңлаучылар бар. Менә технологиялар дип һәм башкалар дип. Монда башка да мөһим, димәк, хатын-кыз гаиләдә ачыктан-ачык хуҗа түгел, формаль рәвештә ир-ат хуҗа, әмма менә шунда хатын-кыз идәрә итә. Бу кашандыр язылган, уйлап табылган әкият, килгән әкият 20нче гасырның 2нче яртысына килеп чыккан бер төрне күрсәтә гаилә тормышы, социаль дөньяда дигән социологиядә. Һәм тагын бер момент, мен әйтим, бу сөйләүчегә мөһим дип. Шуннан да әкиятләрне балаларга кем сөйли? Әниләр, әбиләр сөйли. Һәм асылда әкиятләр аша балалар үтәштә торган дөнья картинасы ул хатын-кыз тарафыннан җиткерелгән дөнья картинасы. Һәм аңлапмы, аңламыйчамы, алар менә шушы әкиятне сөйләүчеләр, җиткерүчеләр, мин, конечно, бу чакта ялгышамдыр, чөнки әкиятләрне абыйлар да сөйләргә мөмкин. Бу очракта миңа калса, менә шушы сөйләүче үзенең дөньяда күрергә теләгән ситуацияны күрсәтә. Шулай булала, шулай булырга мөмкин. Әлбәттә, ир-атның монда формаль урыны кала, аны качар булмый. Ку-Форс дигән сериалның, анимацион сериалның соңгы серияларында була шундый момент. Уйлап чыгарылган дәүләтнең королевасы, шимасында королева булсын өчен, патша бика булсын, сикардыңмы? Әйе. Патша бика булсын өчен аңа кирәк кияүгә чыгара, кияүгә чыкмыйча ул үзенә кирәк принц регент дип әйтик. Дәйме принц регент яки король регент, аннан башка аның хокуклары булмый, шын королева була алмый. Монда нәкъ шундый ситуациядыр бәлки. Дөресен әйткәндә, бу әкиятнең башында ук шундый интеллектуаль чыгарылыш дигән дисклеймер куярга мөмкиндер дип уйлыйм. Һәм әкиятнең сюжетын мин кичә бик күп әкиятләр эзләдем, карадым. Бу атна буена синең белән шундый бик өстән генә түгел, кирәгенә кирип китеп, социаль темага сөйләшеп була торган әкият табас килгәне һәм миндә килеп чыкты дип уйлыйм мин. Шулай ук башка темалар арасында миңа калса, менә монда муллаларны без үзенә күрә шул байлар, нидер хәлле кешеләр дип алсак, менә монда туй мәҗлесен күрсәткән вакытта әни кешене ничектер шундый бик акча кырты буларак күрсәтәләр, һәм элекке традицияләрен күрсәтәләр. Килгән кешеләргә алар үзләре белән бәлешләр, нидер сыйлар алып килергә тиеш, һәм кешеләрне бүлеп утырталар, байларны аерым, ярлыларны аерым утырталар. Һәм ничектер менә анда турыдан-туры ул начар дигән сүз юк, ләкин син аны укыган вакытта аның бу геройларның тасвирланышы безне аларны тискәре итеп кабул итәргә мәҗбүр итә. Һәм миңа калса әле менә бу хатын-кызның роле турында сөйләүдән кала, ул әле элекке йолалар турында да һәм элекке буыннарның бу тормышта ничектер ул кануннар буенча яшәү хәзер инде начар дигән фикергә этәрә һәм үзенә күрә бер яңалык кертә кебек миңа. Бәлки, гомумән ашка үзенең бәлештән алып килү дигән бер ул булган, ул кайбер саклана, ул мантыклы бер, ул хәзер теге аш үткәргәндә теге бөтен байлыгын күрсәтсен элек, аш үткәрү ул авыл халкы теге туганнар, дуслар, кардәшләр, күршеләр бер-беренә ярдәм итеп, шулай бергә сыйлашу була инде ул. Теге сыйлашу, шуңа ул бик матур булган. Ну, байлар, ярлыларны аеру, әлбәттә, әкият битендә менә әйткәнчә, теге сөйләүченең күрергә теләгән картинасы, һәм ул гаделлекне тели дөньяда, гаделлек булуы. Әгәр дә ул ярлы кеше икән, гомумән һәр кешегә кирәк, һәр кемгә кирәк гаделлек дөньяда. Ул менә шул гаделлекнең сатира аша үч итүне күрсәтергә телиме, булдырылганча, менә шундый формада килеп чыгаманың, уланы иштирак теле инде. Менә шуңа да бик күп әкиятдә муллардан көләләр, байлардан көләләр, инде анда авылның яки анда шәһәрнең социаль структурасында булган башка югары затларында командирны, сержантны, там югары дәрәҗәдәге кешене кимсетү, көлү, ну, шаярту кирәк, чөнки кеше эчтән күңелдән тели ул гаделлекне. Әйе. Сюжет буенча кире кайтып бер сорау. Димәк, синең фикереңчә, менә бу әти кешенең үз баласын аракы эчүчен сатып кулка сатуын күрсәтү, бу шулай ук патриархаль тормышның кимчелекләрен күрсәтү чарасы буларакмы инде? Ни өчен алай?
Ни өчен нәкъ менә шул ысул һәм ул бит менә безгә анда ул баланың язмышы турында да сөйләнелми, ниндидер теге без аңа карата эмпатия да хис итмибез, ләкин менә бу ситуация турында ике җөмләдә генә уку да ул ниндидер котышкыч тискәре хисләр уята бу кешегә карата һәм ул төпсез байлык, бетми торган байлык ала һәм ул байлыкка да ул бары тик ишеп кенә йөри һәм ул 3 ел дәверендә шул әйберен дәвам итә. Һәм монда бит әле аннан тыш малайның укымышлы булуы да мөһим фактор дип уйлыйм мин, чөнки ул мәдрәсәгә укырга киткән була һәм укудан кайта һәм укымышлы кеше була торып, ул бу кыз әйткән сүзне тыңлый. Димәк, монда без бу әти кеше белән булган әйберне шул патриархаль тормыш турында аңа карата бер тискәре караш дип кенә кабул итәргә тиешме, тискәре образ. Миңа калса мәсьәлә тирәнрәктер. Бу очракта әкият чынбарлык белән чашы була, чынбарлыкны чагылдыра. Чөнки без әйтмибез теге ул гасырларда эчкечелек проблемасы зур проблема булган дип, зур проблема булмаган һәм менә әкияткә керү анкеты нәрсәне бу гыйбрәт булган вакыйга. Без беләбез бәйтләрдә булган ситуацияны эчкечелек арасында кеше үзен харап итә, гаиләсен харап итә яки башка бер гаиләсен харап итә. Бу чынбарлыкны кисешү момент әлбәттә патриархаль бу шута патриархаль монша дигән социаль бит инде ул табигый ул чор өчен. Ләкин күрсәтә әхлакый яктан мөһим бу өлеше. Ул шаккаттыра, чөнки без гадәттә әкиятләрдә күргән күрмәгән гыйбрәт. Өстәвенә дию пәрие, дию кызы турында әкият башына шундый ачы чынбарлыктан, безнең өчен ул хәбәр ачы чынбарлык. Артык реалистик. Артык реалистик башына шуңа күрә укый башлаганда тәүлисен бу нәрсә бу. Дөресен генә әйткәндә, мин бу әкиятне укыган вакытта теге ниндидер роман укыган шикелле укыдым бу әкиятне. Теге әкият укыган кебек түгел, менә хәзерге заманда сериаллар төшерә торган роман кебек иде ул миңа. Һәм ул чынлап та миңа бик кызык булды бу әкиятне укырга. Мин укыган вакытта теге кызыксынып укыдым. Һәм менә бу ниндидер аллюзиялар, метафоралар, алар барысы да уйланырга мәҗбүр итә. Һәм ниндидер теге ярылып яткан проблемалар гына түгел, шундый нечкәлекләренә дә үтеп керә, шуңа күрә бик кызык булды миңа бу. Кызыклы, ләкин тагын шунысын да искәртергә кирәктер, бу проблемаларда һәм аллюзияларны без күрәбез. Теге гасырда аларны күрмәгән кызы күрмәгәннәр дә, аны күргәннәр башка проблемаларны. Чөнки бу очракта текст, бирәктә бу текстның авторы юк. Автор булган текстта теге соңгы нокта куелгач, ул мустақил тормышны яши башлый һәм аның бaka килә бик хисап интерпретациялары. Әлбәттә балалар әкият сөйләүчеләр, бу әкиятне һәр укысалар, алар әлбәттә феминизм турында уйламыйлар, муллалар турында уйламыйлар, башка аларга кирәк маҗара. Бу маҗаралы әкият, квест бара, бик кызыклы квест. Күпмедер дәрәҗәдә бәлки стандарт квесттер, ләкин мәсәлән, анда кызның һәм егетнең анда көтү һәм көтүчегә әйләнүе, анда шул авыл һәм мәчеткә әйләнүе. Ул кызыклы момент, конечно. Аны теге сериалларда син күрмәсәң, безнең мультикларда син бу әйберне күрмәсәң. Ләкин бу көнче шәкертләрне хас булган әйбер. Теге менә ике тылсымчы, ике тылсым кеше мәсәлән берсенә ярышалар, дуэль бара. Бу дуэль өлеше хәтта. Әгәр дә дию үзе чыккан булса, сүз уңайдан ул дуэльгә, ул шунда ук җиңгән булар мөгаеналарны. Ләкин үзе чыкмый ни өчендер? Бу шулай кына теге Райл Кустаф әйтик менде или иң ахырдан ул бит аны эшләп карый, ләкин барыбер килеп чыкмый. Ләкин теге бәйләнергә теләгән кеше өчен сорау бирергә мөмкин. Ни өчен ул анда баканыгын алып китмәгән алайса, суны эчеп бетерә алмагач дип инде. Нормаль, бу теге әкият шуңа да. Булырга тиеш, ничек әйтим, допущениялар шартлык анда булырга тиеш. Чөнки башкача ул шунда әйләнешен барлык романына. Әгәр дә менә бу әкиятне эшкәртеп хәзер язсаң, аның нигезендә әсәр, ул вакытта син аларны исәпкә аласың инде. Бу бачты. Чагыштырмача, бу логик яктан бик төз һәм финалга китереп җиткерелгән әкият, шуңа күрә миңа ул яктан бик ошады. Безнең традицион сорау, син бу әкиятне балаларга укыр идеңме, ничә яшьтән укырга киңәштер идең һәм гомумән бу әкият балалар өчен яраклымы, юкмы? Юк, әлбәттә, монда шулкадәр күп ересь. Фантазияны үстерү өчен мәсәлән.
Юк, фантазияны өстерү өчен ул батырны укырга кирәк. Ул батырны җырларын, Әбүгалисинаны, башка әкиятләрне. Юк, бу әкиятнең үзенең урыны бар әлбәттә, ләкин мин аны эшкәртер идем. Текстны эшкәртер идем балалар өчен. Менә бу әкиятне укып чыгып, ниндидер талантлы кешегә биреп, ул аны балалар өчен адаптировать итеп язса, әйе, әлбәттә, ә булай бу килеш юк. Юк, укымас идем. Ну, беләсезме, монда ничек әйтим, караңгылык бик күп. Менә без бит беләбез, Бертуган Гриммнарның әкиятләре эшкәртелгән, һәм шуңа күрә алар матур яңгырлар, яхшы теге матур сюжетлар әйткәндә. Асылда Алман әкиятләре бик нык шундый куркыныч, караңгы, явызлык белән тулы әйтгәндә, ачык шундый бик куркыныч хакыйкатьчән барлык хакыйкатен дә. Бу около куркыныч түгел, ләкин монда төшенсәң, гафу итегез, монда берәү сата җанын әйтегән шулар арасында бу бит инде менә теге шайтан килде, иблис килде һәм менә контракт төзүен син белән шундый көнбатыш сюжеты бар дип әйтегәндә. Ул куркынычрак әйбер, муллалардан көлү, ул шулай ук теге инде бер кирәк булмаган фикер уятырга мөмкин муллалар турында, чөнки балалар аңламыйсың аны бу чынлыкта эксплуатацияләүче класс турында дип. Шуңа күрә мин эшкәртер идем чынында, яки мондый форматта балалар укымас идем. Ә булай әкият турында синең фикерләрең уңайлымы яки тискәреме? Һәм менә ничә яшьтә бу әкиятне син беренче тапкыр укырга киңәш итер идең? 14 яшьтә. 14? Мин башында теге хәзер гел маркировкалар 6, 12, 16 дип. 14-15 яшьтә бәлки. Әлбәттә, ул вакытта сиңа кызык түгелдер инде ул. Белмим, мәсәлән, мин кичә укыдым һәм миңа кызык иде. Яки бу миндә әкият яратучы кешедә буларак әз генә икенче категория дип санарга мөмкин. 13 яшьләрдә мөгаен. Шуңа кызыклы була ала. Әлбәттә, эшкәртергә кирәк әкиятне. Эшкәртсәң, ул тагын да яшьрәк балаларга кызыклы була алыр иде. Юк, сюжет бит әйткәнчә, әкият бит ул, әкиятне бит укымыйсың китаптан. Бу инде эшкәртү әкиятне китаптан укымыйсың, син тыңлыйсың. Эшкәртүдәге әкиятне укый аласың китаптан, чөнки анда рәсемнәр бар, ул эшкәртелгән балалар өчен уңай яшенә бәйле эшләнгән. Моны тыңларга кирәк. Моны тыңлаганда сөйләүчене хезмәте кирәк тиеш. Һәм ул анда сөйләү бик кызык иттереп. Мин сән укыйм тизенә, һәм анда күрәм секретлар, шулар башлап бара процесс. Һәм бит әле яктыргыч теге, чөнки күпме дәрәҗәдә бит стандарт теге, монда җиңде. Аны кызык итеп сөйләргә була, һәм бу чакта ул бигрәк яшь балаларга кызык булачак. Инде эчкече дип башлау, бәлки балалар әкиятенә у кадәр ансы мөһим дә түгелдер, ләкин ул кирәк булган күрсәтергә байның, менә шул байның бик нык ни булуын, түбән хәлгә төшеп җитүен. Шуңа күрә мәҗбүр булуын дию пәриенә малайын сатарга, ләкин бу мәҗбүриятнең сәбәбе ниндидер бер менә була теге кеше тырышкан байлыгын югалткан, шуңа күрә сатарга мәҗбүр. Бу андый хәл түгел, югалткан чөнки достойный түгел инде бу. Ниндидер бер гырлап сөйли торган әйбер түгел инде, благородный вакыйга түгел. Менә бу моментны аңлап торырга кирәк. Менә эшкече исерек бай белән менә бу ахыргы момент. Егет барып җитә. Ахыргы моментта теге шундый дию кызы белән кала. Дию теге бөтен әйберне дию кызы оештыра, пәриләрне яллап, шундый рәхәт тормыш. Ул хакында карап тора. Теге вакытта моның әтине сак кайда. Кая калдыралар. Әкиятләр ешой була. Башлар да тегендә әтиләр кайдар кала. Шрек. Шректа теге мультфильм булгач, без теге арчыкта Фиона барып җитә күрсәтә әтиенсен, танышалар, теге авыр танышу, ләкин дәвамлык бар һәм аңлашылыр нәрсә булганда. Гадәттә әкиятта андый сораулар чыкалар инде. Менә монда сорау чыккала һәм миңа бу кызык. Нәрсә булып бетте? Исерткәч белән авыккан байга дию пәрен җиңгәч, бу янчыкның магиясе туктыймы, юкмы? Менә андый ниндидер вак детальләр миндә һәрвакыт кызыксындыра. Һәм гомумән алар дию пәрен җиңделәр, әле өчен мәсәлән кыз ул кешеләрне югалтмады. Бәлкем дию пәрие үлмәгән аркасындадыр. Чөнки ул бит үлмәде, ул кире кайтмый башлады. Һәм менә ул сорау минем хәтта бар иде. Ник дию кире кайтмады? Ник ул алар артыннан ахырдан килмәде? Бу да ачык сорау булып кала. Чөнки ул теге сүрәтләү чарасы гына бу сюжетта, әгәр дә инде ул ниндидер бик логик уйланып бетелгән әсәр булса, бу сорауга без
biz sorauга жауапны biz izler идек, ничектер табырга тырышыр идек, әкият булгачтан ул кирәк тә түгелдер инде. Миңа калса, әкият язылганда, теркәлгәндә, анда инде элемент булган булган мөмкин. Бәлкем. Әйе, чөнки аны сөйләүче сөйли һәм яздыра, аның бәлки бардыр элементлары һәм шуннан да кайсыр моментта ниндидер бер сакраль шик үтелгәндер һәм шуннан соң дию инде алга таба бармый. Нәрсә булганда. Ну, без моны язып тора алабыз чыгартып, тәкъдим итәм бу шунларга язып торырга әкиятне детальләрен үстәп. Дуслар, шуның белән бу әкият турында сөйләшү безнең әңгәмәбез тамам. Сез бу әкиятне укыган идегезме, укымаган булсагыз, хәзер укыдыгызмы, безнең фикерләр белән килешәсезме һәм мондый интеллектуаль, катлаулырак формат сезгә кызыкмы яки ниндидер тормышчанрак идеялар сезгә якынракмы, аның турында да языгыз. Шуның белән шул, сау булыгыз. Сау булыгыз.